Сәлем дуслар! Эфирда шаян яңалыклар. Нигә башына каска кигән дисезме? Чөнки без бүген төзелештә. Мин сезне Kidspace балалар шәһәрчегеннән сәламлыйм. Монда уен рәвешендә дистәләгән һөнәргә өйрәнергә мөмкин. Бүгенге тукталышыбыз төзелеш станциясе. Өйләр, шәһәрләр, стадионнар, хастаханәләр, алар бит берсе дә юктан гына бар булмаган. Барысының да башында төзүче һөнәре тора. Һәм мин хәзер сезне әлеге һөнәр белән якыннанрак таныштырырмын. Кирпич, конечно, не настоящий, но мы будем строить по принципу, как кирпичная кладка. Төзелеш майданчыгы читтән карап торганда кырмыска оясын хәтерләтә. Монда кем генә эшләми? Инженер, проектлаучы, монтажчы, ташчы, штукатур, маляр. Аларның һәр кайсының үз вазифасы. Уртак тырышлык белән менә шундый матур биналар барлыкка килә. Мин исә бүген үземне ташчы буларак сынап караячакмын. Киттек! Таш, бетон, кирпич белән эш итүче осталарны төзелештә ташчы диләр. Диварларның нык һәм тигез булуы алар намусында. А вот так стоять можно? Да, вот так, и ты как бы соединяешь. И вот так? Да. В любом случае нужно соединять. Йорт төзелешендә генә түгел, ташчылар күпер, койма һәм башка корылмаларда да бик кирәк. Нәтиҗә әйбәт килеп чыксын өчен ташчыларның күзе үткен буларга тиеш диләр. Кыскасы физик көч кенә түгел, әлеге һөнәр ияләренең математика, геометрия, физиканы да яхшы белүе шарт. Ташчылар нинди кораллар белән эш итә? Мәсәлән, рулетка, карга борыны, линейка, кельма, менә, һәм чүкеш. Диварыбыз инде әзер диярлек, хәзер түбә яба башлыйбыз. Әлеге һөнәр ияләрен түбә ябучылар диләр. Кеше һәр вакыт үзе яшәгән урынны җил, яңгырдан сакларга тырышкан. Түбәсе юк икән, йорт та юк дигән сүз. Шуңа күрә түбә ябышының никадәр әһәмиятле кеше икәнен аңлагансыздыр. Түбә ябучылар физиканы яхшы белергә тиеш. Моннан тыш, биеклектән курыкмау, бер кадәр альпинист булу да сорала. Это кран настоящий на 500 килограмм. У нас только маленькая пластиковая ведерко. Вот этот смесь весит 125 килограмм. Сез беләсезме, августның 2нче якшәмбесендә илдә төзүчеләр көне бәйрәм ителә. Әлеге тармакта эшләүчеләрнең саны миллионнар белән исәпләнә. Һөнәри бәйрәмнәре белән төзүчеләрне без дә чын күңелдән котлыйбыз. Күперләр, өйләр, шәһәрләр салу теләге белән янасың икән, төзүчеләр рәтенә үскәч син дә кушыла аласың. Үзең төзегән шәһәрдә яшәү минемчә зур горурлык.